Сәлемдәр, мин Динар Насибуллин, Учалы районы егетемен. Туып үскән авылым Оҙонгүл. Әлеге вакытта Учалы авылы район мәдәниәт йортында звукооператор булып эшләп йөрөйм. Быга тиклем Учалы сәнгать һәм мәдәниәт колледжында укыдым. Белем алдым. Музыка менән мин бала сактан танышмын, чөнки атайым гармунда уйнай торган, әсәйем ярлай торган. Ана шуннан калгандыр инде, чөнки мин сәхнәләргә бала сактан сыга башланым, 3 яшымдан сыга башланым. Шуннан алып мына әлегә вакытка җиттем, сәхнәлә йөрөйм. Музыканан тыш бизнес менән дә шөгыльләнәм. Авылдарда аяк дискотекалар үткәрәм, яшьләргә лә бәйтәм. Гамәлдә әйткәндә мин диджей Динар Барада. Учалар мине беләләр. Әйе, был минең кушаматым, чөнки әдрәк акыл итәргә, нисегәрәк әйтергә, миңа якындарым, дусларым Барада дип йөрергә сүземә кушамат алдым, Динар Барада дигән. Шулар Барада минең каныма һанган инде, каныма гына түгел, битемә лә һеңеп беткән. Мин халкым буенча нимә дип әйтергә, максаттарга ирешүсән дип миңа күптәр әйтә, чөнки мин алдыма куйган максатымда һәр вакыт үтә барам. Үтәлмәенсә туктармай бер вакытта ла. Кәрәккәндә шаянмын, кәрәкмәгәндә уфалмын. Шунда кешенең